РКБның йогышлы авырулар өчен госпитале табиблары бу пациентлар янына керер алдыннан махсус костюм кияләр, дезинфекция үтәләр, эш киеме диләр. Пациентлар саны арта гына. 4-нче катта ковид диагнозы расланганнары, алар 160 кеше, калган 35-е анализ нәтиҗәсен көтә. Увеличение где-то на 10-15% количества. Узган яллар белән чагыштырганда пациентлар саны 10-15%ка артты. Узган тәүлектә генә тагын 46 кешене китерделәр. Хәлләре уртача авырлыктан алып, катлаулыга кадәр дип бәялибез. Монда коронавирус белән авыручыларның күпчелеге 60 яшьтән өлкәннәр. Алар бик еш кына тән температурасы югары булу һәм ютәлдән зарлана. Кашель. Кашель. Кроме кашля, что еще беспокоит? Температура есть? 38. Слабость. Ага. Спина болит. Где именно? Вот где в ребрах. Кайбер авыручылар коронавирус диагнозы куелганга әле дә ышанмый. Это у меня понимание, что ли, чей такой? Все, кто находится на этом этаже, это пациенты с подтвержденной коронавирусной инфекцией. Вот, если будет хуже становиться, то будем подключать вам кислород тоже. Хорошо? Даже я бы вам кислород уже назначила. Авырдан сулаучы пациентлар өчен монда кислород бирү җайланмалары куелган. Алар ИВЛ-ны алыштырмый, әмма хәлләре начарайса, ясалма сулыш алу аппаратларына тоташтыралар. В нашем инфекционном госпитале развернуто 20 коек реанимационных. Госпитальдә ИВЛ аппараты куелган 20 ятак бар. Реанимация пациентлар белән 100%ка тулган. Ясалма сулыш алдыру аппаратларына 85% авыру тоташтырылган. Табиблар үзен ничек саклыйсың? У нас изначально был установлен фильтр. Госпитальдә хезмәткәрләр өчен фильтр тора. Алар эшкә килгәндә шуның аша үтә. Температура үлчәнә. Әлегә табиблар арасында авыручылар юк. Алар өйләренә кайтмый, кунакханәдә генә яши. Үзенә үзе диагноз куеп, миндә коронавирус түгелме икән дип шалтыратучылар да бар, әмма аларның саны артмаган. Андыйларга тест ясаучы табиблар бригадасын чакыртырга тәкъдим итәләр. Уңай яклардан 180-нән артык кеше дәваланып госпитальдән чыгарылган инде. Үз изоляция режимыннан әкренләп чыга башлау ул әле җиңел сулап куярга мөмкин дигән сүз түгел. Табиблар кисәтә, вирус бик тиз иярә. Шуңа күрә дистанция саклау, җәмәгать урыннарында битлекләр һәм перчаткалар кию мәҗбүри. Шулай ук антисептиклардан файдаланыгыз һәм кулларны бик еш сабын белән юыгыз. Айгөл Бәдретдинова, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы. Авыр һәм мөмкин кадәр илә булу соралган вакытта ТНВ телеканалы тамашачыларга яраткан фильмын кабат карау мөмкинлеген бирә. Хәзер "Синең күзләр" фильмы ТНВ.ру сайтында бар. Бу көннәрдә өйдә булыйк. Республиканың барлык төп хәбәрләрен, тапшыруларны һәм фильмнарны иң яхшы сыйфатта ТНВ YouTube каналында карагыз.